Сәлем достар, ТМТV телеканалында Тәмле көрәш тапшыруының 9-нчы сезоны башланып китә. Һәм инде аның алып баручысы, өр-яңа алып баручысы мен Айрат Ильясов. Һәм үземнең тапшыруыма мен популяр алып баручы, шоумен, юморист Руслан Шарафутдиновны чакырырга булдым. Руслан, брат. Сәлем! Хайырлы көннәр! Исәнмесез, дуслар. Син мине үзеңнең тапшыруыңа чакырмадың, шуңа күрә мен сине үземнең тапшыруыма чакырырга булдым. Рәхмәт. Әбә, прическаларың матур, все нормально. Щелкалар. Әйе, щелка. Кстати, щелкаң үскән әле синең. Дившонкалар да өскән, алар шмалалар да өскән. Әйбәт. Синең компаньон конкурентыңны чакырабызмы? Кемне? Путинны. Ну, моңарчыл 8 ел. Моңарчыл 8 ел буе Тәмле көрәш тапшыруын алып барган иде. Теге экс алып баручы дип әйтәбез инде. Ул шулай ук популяр. Ну, синең хәтле түгел инде. Таза түгел инде бит инде ул. Таза түгел. Безгә ошамаган теге безнең гәүдә конституциясына туры килми торган бер җегет. Ул да булса Булат Байрамовский. О, карале. Боксеровский булды бу. Бүген тәмле көрәш түгел, бүген тәмле сугыш булырга тиеш. Кем монда минем урынга? Кайсыгыз беренче? А? Юк, мин бүләк. Тәмле сугыш. Симега ба? Булат Байрамов. Әйе. Сәлем. Әйдә булай эшлибез. Ну, Давай. Битсә гадел булсын өчен. Син сул кулыңа ки. О, бу кысы. Все? Рустам булай эшле, тотна булай эшле. Айрат, тотна булай эшле. Бер кулыңны куй менә монда. Давай. 1, 2, 3. Сизон ашабыз. Әйе, тәмле көрәш. Башлыйбыз. Башлыйбыз. Белгәнегезчә, гадәттә тәмле көрәш тапшыруына, гомумән тәмле көрәш тапшыруында гына түгел, әгәр дә кунакка киләләр икән, беренди күчтәнә чап киләләр. Руслан күреп торам, ниндидер тәмле шкаф килгәнсең. Күчтәнә. Менә бу нәрсә, менә бу. Юк, синеке түгел, ярар. Туз, бал, май. Так, менә бусына башлыйбыз. Искиткеч шәй, стоп вирус дигән шәй. Ага. Моны ичсәң, шәшләр үсми, конечно, но бер кашан да алмыйсың. 100%. Әйбәт. Бу һәр төрле вируска каршы инде. Так, бу бүләк кыйбатрак, бу булатка була. 19 саны нигә шулай? 19. 19 үлән. Сугынан онтырмыйсың да. Бу икенче бүләк, мен бит балалар берләрне иттән караганда да күбрәк яратам. Күренеп Бу тора, эксклюзив, күренеп тора. эксклюзив. Һәм инде моның исеме Батыр дигән. Әбә. Кауып карабыз әле. Әбә. Төне буе кибеттә басып тордым уши. Ите күбрәк әйбит. Каптымда йыттым инде. Әйе, сарылтын моны. Бу яктан монда Әле монда карап тор. Менә кем тәмлешкәләрне күбрәк яратканын аңлап була. Менә каптым да йоттым ди. Излаксыз. Булат Рустамович. Сезнең бүләк кая? Минем бүләк боксерский перчатка беренчедән. Икенчедән 9-нчы сезонны ачу мөмкинлеген мин сиңа бүләк иттем бүген Айрат. Әйе. Аллага шөкер. Рәхмәт әйтеп тормасам да була. Бушкамы? Сиңа әйтмәделәрме ни? Ярар. Җегетләр, без бүген тәмлешкәләр әзерләрбез. Нәрсә әзерләргә икәнен мин сезгә барлык шартларны хәзер сөйләп китермен. Әйдә. Җегетләр, безнең тапшыруның шартларын беләсезме сез? Юк әлегә. Булат. Мин беренче тапкыр бит әле бу сезонда. Бу сезонда беренче тапкыр. Ни шартлар үзгәрде? Син, Руслан, гомумән син тәмле көрәш тапшыруын караган бармы, юкмы? Иш тапкыр. Барысында да син катнашкан тапкырлар. Тулайдыр инде, әни, ула, мен сине күрсәтәләр, сине күрсәтә. Яра, җегетләр. Шулайрак, уенның шартлары шулайрак. Кемнең кастрюльдә суы тизрәк кайный, шул тиңде. Башлыйбызмы? Бармак. Уен көлкесе бергә булыр, чөнки шундый шаян җегетләр, молодцы, менә сез. Короче, былайрак эшлибез. Кыскасы, былайрак эшлибез. Әйдә. Безнең бер уйланган әзер ризык бар, бер үзенең рецепты буенча секретный бер ризык бар. Сез ул ризыкны бәлки китереп тә чыгара ала алмассыз. Бәлки нәкъ шул ук ризык килеп тә чыгар. Ахырдан тапшырыбызның ахырында шушы фотографияны сезгә күрсәтәчәкбез. Кайсыгызныкы максималь рәвештә ошаган була, шушы Әйдә максималь түгел, точ була. Кемнең точ була, шул җиңә. Яра. Сөйләштек? Окей. Шалт. Башлыйбызмы? Уңышлар, киттек. Башласа бу. Исемнәрне сиздеңме? Май, булмас. Карай. Булат нәрсә бу? Шуның хәтле акмай, бу акмаймы? Бу акмай. Акмай. Авылда акбай, монда акмай. Юк, бу акмай түгел бу. Маргаран. Яра, ашарга чакырмадым мин сине. Монсы брокколи, монсы сөт, Бу теге плавленый сыр. Плавленый сыр.
Бәрәңге. Бәрәңге, Бәрәңге. кишер. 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 Жігітлер, оңышлар сізге нәрседен башлайсыз? Булат, Бәле, сен нәрсе әзірлерге Югы әзір. мен башыма келмей нәрсе бұлардан әзірлеп бұлар. Так. Руслан. Башыңа келді ме? Татарлар айтар, I'm ready. I'm ready. Айда Русланнан башлап. Русланнан башлайбыз. Сен коллега. Не үшін Русланнан башлайбыз? Чөнки Русланға хатта менә қара күпме урын бирдек. Менә сіз дә күзәтегез. Руслан қунак буларак без сезгә күп иттереп урын бирдек. Булат әйткән сиңа ушак ягып матур гына пешер. Бу Плитә миңа. Бу плита Булатныкы. Булат, сиңа буның хат урын җитәчәкме соң вообще? Әйе. Мен шондай бит инде. Хайрат. Сезнең гәүдәгезгә карап, минекенә карагыз да инде. Ничек җитмәсен инде миңа. Senin şaşların iskitmiş bir dostum. Руслан. Короче, булай пешерәбез кара. Ayy, давай. Короче, суганны искәлимез. Ayy, по-любому. Суда кайнатабыз. Süt салабыз. Луковый суп hazır. Soğan aşı. Hazır. Шо. Okey. Булат. Яңа рецепт сиңа. Суга тоз сал. Кишерне турамы еще салабыз. Өстенә брокколи. Шуннан тәлинкәгә куябыз, исен җиңүче. Всё. Булды. Әйбәт. Все. Аңладыгыз? Bütün Ruhsat sırlarını tapşırının ettin. şartı şöyle bit. Eğer de biz ikimiz de jingmesek tabanı ula alacak. Taba? Bunda bölek var mı? Bizning topshirig'imizning general sponsori. Endi mana necha yillar davomida bizning topshirig'imizning general sponsori Kukmara Metal Savod zavodi aksionerlik jamiyati. Mana bu Kukmara Saudiya markasi bugunda bizning bilan ham bu yilda bizning bilan do'stlar. Ham rasmiy aytlar, mana bu tomoni, bilasizmi? Bir ko'p xo'jalikalar ketgan. Ham şey qilmoq qilishasizmi endi? To'xta. Qo'lingni judingmi? Ayy. Bilasizmi ne ishi? Chunki bu novinka. Mramor ne ishi? Təbrik edirəm, Tapşırıqның 9-cu sezonuna məxsus hazırlanğan skовородка. Toba, bilasizmi ne? Qara. Mana induksion plitaga da qo'yib bo'lar. Elektr plitaga da qo'yib bo'lar. Mana benim uyda gaz plitasında bu universal. Hem indetiği Taba. sınga kalıp kaçkan yerine karşı alarak da bu. Ayy, ruchkasi aybat. Mana shunday. Pişir! Oşarğa. Bo'ldi. Zinhar. Pişirəgə jigitlər, pişirəbiz, vaqtı biz. Kastrullarda Kukmarani do'stlar. Oy, qo'ldan sugan turi. Sen məngarşı точно Men o'y to'g'ri bilmayman. Pişirə turgan. Şavurmuşka şakırdı. Şavurmuşka. Məngarşı pişirə turgan. Нәрсе әзерлеп, Тапшырып алып барган башыма ең. келмейді мына нәрсе. Ойрат нәрсе пішіріп боламын да. Білмеймін, итні пішіріп қарайып. Міне, шекелеш қарайып. итні барыбір ашамайлар. Нешік те болсын. No, Мен шулай деп ойлаймын. min soğanla pürgeçin diyor. Soğan da seni. Бәлкім бұл салаттыр, а? Туристі келеді. Туристі келеді, Керек ме? Салат. Мен білмеймін, ол суған меңа керек болашақ ма? Онда мен суғанны көргеш турисім келеді. Мен сеңа. Ha, kabız ele dursun, kabız ele. Әйе, мен сізге қабілетені қосып жіберем. Қабыз әлі. Kabız Сен қабыз әлі білмейсің. Кетелі. Қабызға білмейсің сен. İğrenmegen mi o? Мен битәлі бірінші сезонны. Мен өзімі, менің кәстүрілге әттейме, анықына, анықы. Зор. Міне, 9-лыға қоям. Мен, короче, семе бит бұл. Ну, мен жоңқыра кискелергедір. Мен аш пішірге болдым. Ғади тауық ашып пішірге бұлдың есен бұлар. Әйе, ғади. Бұл ашының есемі нешек бұлар? Тауығы ғади түгел еді. Шәһәр тауығы еді ол. Шындай бек, мен тауығы еді. Ғади түгел. Ғади ауыл тауығы түгел. Білесің, мен просто аш пішірге болдым. Әйде, просто аш пішіреміз. Брокколи салабыз да соғынан сыр білән. Sır bilen. Sıraşı bulalım, sıraşı. Сырлы аш бұла. Ярар, жігітлер, әйде біз әзірек сөйлешіп алабыз. Әйде. Жейлер, Аллаға шүкір, бұл жылны да, озған жылны да бик яқшы бізді шотландырды деп айтам. Жылы күннәр тұрды, матур күннәр тұрды. Бір нендей шет елге барасы да келмей. Келмей деймін. Dilse de barı bulmadı. Келсе де барып болмай. Мен бардым. Тоқтағыз әлі, зинхар үшін. Тыйнақ болығыз, қунақ болсағыз, тыйнақ болығыз, зинхар үшін. Руслан әфәнді. Сөйлеп кетіңіз әлі, міне, сіздің инстаграмға қарағанда, соңғы арада сіз қойсыдыр шәһәрлерге барып қайтқансыз. Нендейдір зоопаркларда жүргенсіз деп көрдім. Көрші матур şakarı vardık. Көрші ауа. Bayıyla bilen İjev şakarı. Ижеу. Нешегірек нәрселер болды, әйде, міне қызықлы бірәне оқиғалар болды ма? Zapar mı bilesiniz mi? Zapar, iskittir zapar. Tüyle öyle. Оқшаға. Yok şaka. Оқша төлейсің де кіресің. Zapar, şimdi motor iskitkiş. İyi motor buldu. Anda Zapark'ta en korkunç canlılarının birisi bilesiniz mi kim buldu? Ruslan Şaraf Kassirşa. Kassirşa'yı. Аңа сәлем Ribon kus kolpeli deyip şöyle katığını etti.
Шулай да. Әйе. Сен әйтәсең, Ребенку сколько лет? 38. Шулай дип тордыңмы? 38. Вы меня не узнали, ёпты? Танымадым. А былай? Былай. Короче, акчага кирдим зоопаркка. Ярар, акча сөйләп кергән. Тагын бер инде кызыклы әйберләр булдымы? Инде анда Нәрсә белән шөгыльләнергә була? Менә син анда барып кайткан кеше буларак бер-ике киңәш. Беренче зоопаркка кирәс, барасыз. Икенчесе набережный. Ну, ул теге полуремонт, полумотор, полулюкс дип атала. Набережный барасың, ремонт. Обходной юл, тагын ремонт. Булат, синең белән сөйләшергә. Бик кызык була. Менә минем ижауга акча җитмәде, шуңа күрә мин Төркиягә бардым. Синең Инстаграмыңнан Молодец, ярар. Әле бит ничек дип әйтим инде, иң ярлылар йөри торган отельгә барган әле. Шулай, Titanic Merton Palace дип атала. 2 ел элек ул отель ябык булганда, без менә Тимер шәһәрендә булганда, без анда экскурсиягә килеп Мин эләктек. шунда күрдем бит инде айрак. Синең менә Инстаграмнан күрдем. Я Раббым, әйттем берәр кайчан шундый отельдә Юк, алай түгел. Әле син уйлаган буенча, я Раббым, бу отельне берәр кайчан ачып, мин шушы ачык отельгә ләксәм ярар дип уйлагансың. Аны дөресен әйткәндә ачтылар. Ну, шикардос. Шулай бит? Все включено булды монда? Или выключено? Ультра. Кирдем, телевизор включен, микроволновка включена. Ут кабызган бөтенесе включено. Булат, тагын нинди яңалыкларың бар? Тәмлек Рәшнең яңа 9-нчы сезоны ачылып китте бүген менә. Зур яңалыгыбыз бар. Яңалык. Дөрестән дә моның өчен әйдә алкышлап алып куялы бу әйберләреңне. Әйдәгез, җегетләр, Булат дөресен генә әйткәндә, теге уен көлке белән мин башлап җибәрсәм дә, без инде беренче тапкыр мондый эксперимент үткәрмибез. Моңарча инде бер 3-4 тапшыруны минем үземнең алып барган бар, син кунакта булганың бар. Бу матур прическалы малай гына юк ие. Шуңа күрә ничек дип әйтим мин, нәрсә дип әйтим, бары тик уңышлар, кызыклы тапшырулар төшергә язсын. Сиңа да кунак буларак килергә Миңа язсын. кунак буларак килергә язсын. Мин дә бер бәлки Төркиягә барып кайткач сезгә бер нәрсә сөйләргә берем булыр. Без менә, мәсәлән, бүтән җиргә җыйнабыз. Айрат, син кая ялыттыңсың? Син кая ялыттың? Үзең. Вот, нәрсә пешерәбез дисез? Мин все минем пештем. Алда минем тавык. Синең пеште. Минем тавык. Айрат, миңа бер матур кукмара табасың дип. Матурын бирәм хәзер. Теге Иң ямсызы Булатка калдырабыз матурын. Матурын сиңа. Менә монда ярыймы? Искиткеч. Бора нинди Вишневый. матур. О, бәу. Твоя вишневая девятка. Менә монда куям. Но так, бу табаны без, наверное, менә булай. Менә шулай. Мәле. Менә шулай. Һәм кем багышмая кирәк безгә. Багыш мае бар бездә. Менә ул. Менә. О. Тамыгызлар, и калкабыз. Әйе, рәхмәт. Менә үзем өчен. Бирәле, бу бит. Ух Безгә ты! шундый, менә безнең тапшыруда шундый, Руслан. Күрдеңме син? Искиткеч. Тукта, кызмаган. Кызмаганмы? Кызмаган. Булат әле кызмаган. Шуңа күрә пока шупырт. Күп итеп салыймы? Әз итеп салыймы? Комбагызмайын. Җитәме булай? Тагын бер. Еще. Менә булай? Руслан, отчествогызны белмим. Рәшит улы мин. Рәшитович, әнә теге кичкенәрәк пычакны бирик әле, сарысын. Әлегә ябып торам, тизрәк кыссын. Итә, мин бит ашарга әзерләп кенә утырмыйм. Кая? Кайда? Идә. Дачада мин бит әле эшләрдә эшлим. Нинди? Нинди эшләр дисең син? Инде акча кирәк. Юбилейлар, тамадалар. Юбилейлар. Тойлар. Тамадаларны сатам. Инде бер 6 ел үткән инде ул хәлдән туйны бардым, 200 кеше, матур гына все. Уже Сезин дә уймам бу. И бер хатын килә дә. Руслан, можно вас на 2 слова? Нәрсә булды икән? Я знаю 2 слова. 3 ласковых слова. Кайтып китте дидеме? Бик матур алып бардыгыз ди, ләкин бер минус бар сездә. Нидән нәрсә булсын? Сез бер дә мәзәк сөйләмәдегез. Без ире белән 6 сәгать аны көтеп тордык, хәзер сөйли. Мәзәк сөйләсәгез, сез лучший ведущий булдыңыз. Мәзәк булмады. Мин әйтәм, ярар гафу итегез инде. Руслан, булай әйтәбез. Мәзәк. Киттек. 9-нчы сезонда рубрика була. Мәзәк. Мәзәк рубрикасы. Әйдә кертеп җибәрәбез. Кертеп җибәрәбезме? Ха! Киттек. Ике ир кеше, ике дус. Так. Менә берсен гаилә, икенчесе гаилә матур итеп. Һәм инде очрашалар. Электректән бер-берсен күрмәделәр и бисәтә. Ой, Илнур дустым, сәлам, хәлләр ничек? Гаилә ничек? Хәлләр инде? Ну, гаилә ничек инде? Хатынымда iPhone, кызымда iPad, ә үземдә ай сайын кредит. Шуны сөйләдең. Әйдәгез шулай сөйләшик. Әгәр дә бу рубриканы ачабыз икән, димәк монда
қызық анекдоттар боларға тиіш. Аңырадың ма? Бу бит Ха, тоқта. Oh my god! Болышып жіберем. Ага. Именно да сразу. У бізде ана біз айрат тимбе сөйлегенек, мәзәкне хадисме? Әйе. 3 ел элек сәләнкәре. 91 жылда. Әйе, улан шуны ишетеп алган бит инде. Әйе. Ижауға барып қайттым де, Ижауда сөйлеген екміз ол Ижауанда бик сын килеп җитә мәзәкне. Ижаудан да гитлер искиткеч аквапарк бар. Менә Казанныкынан да 2 тапкыр моторлак современный ракетчик. Шынап. Yo, шынап. Шынапмы? Шынап. Айтам. Шынап ма? Шынап айтам. Шынап айтам. Әйе. Мин ме? Теге Күпме түрәләр алар сиңа реклама өчен. Расин буш шакирткәннәр. сразу саласың. Әйе. Сразу. Юк, май керек, май. Әйдә май өстәп җибәрәбез. Аны иске королемында современный. Катырак Да. кыздар, син май, күбәрәк сал син май. Ярар, әйдәгез гаиләләребез турында сөйләшеп алайык. Булат Растамович. Әйдә, минем гаиләдә бернинди үзгәрешсез әлегә Эш кыз үсә. Эш кыз алайса менә бер малайда булачак. Кайчан? Кайчан Сез көтәбез? Instagramда карап бармыйсызмы ни? Менә айрат кызган. Менә Instagramдан кара, шунда күрерсең, яме? Миңа кызыксындырган моментларны гына карыйм да, но Менә анда булачак, менә шунда карап бара кирәк. Шунда Instagramдан карап. малайда булачак. Малайда булачак. Алла берсен. Менә малайда Гаиләгә бер малай килә инде. килә. Алла берсе. Туа. Ох ты. Ва, ничек килә Исемеңне уйласаң, Руслан исеме буш. Әйе. Забирай. Я айрат исеме дә. Карай. Айрат исеме дә буш, әйе. Бу янып бетте. Беләсең, менә шундый Instagramда, син таңда Instagramда Мин кызык-мызыклар кирәк бит, кирәк, менә халыкка кирәк, нәрсәләр һәм кирәк. Яңалык кертергә кирәк. Менә Bizim ayrat сиңа да шулай инде. Эш кызны чыгарсаң, малай кирәк. Без моны тыңлап тордык та. Так. Кирәкме? Малай телисең бездә. Ага, кеше күбрәк тели безгә малайны. Теләгән, без теләгәннән караганда күбрәк. Телиләр. Мен сезгә кирәкме вообще монда бу тапшыру? Юк, шуңа күрә менә без шуңа белә. Малай бит ул искиткеч ул фамилия да Алып синеке. кайтырга булдык менә. Айрат китмәдеме анда басып? Белмим. О, Айрат идәсе, сәлам брат. Нәрсә? Без ике алып барыш вала нигә аның бөтенләй киткәннәр бу тапшырырга, әйме. Рәхәтләнеп ике алып барыр. Да, потому что 12002-гә белмим. 12 меңне 3-кә дә бүлеп була, 2-гә дә бүлеп. Менә 10 мең эшкә бүленми. Да, ансы да бар, конечно. Төгәл бүленми. Үзем генә алып кайтып китәм. Ярар, сездә малай Руслан, синдә нинди яңалыклар гаилә буенча? Минем кыз, Аллага шөкер, 16 яшь тулып колледжга керде. Дизайнер була, Алла берсе. Ха, унга бармады инде. Юк, унга бармады. Минеке 10-чыга китте. Вот. Минеке имтиханнарны яхшы бирде менә. Минем кыз айтты, әти, синең 90 мең бармы? Мен әйтәм, нисәгә? Мин колледжга керәм. Вот, достым. Минеке дә шул сорады, әти синең 80 мең бармы? Нәрсәгә? Мин Мәскәүгә колледжга кермәкче бит. Кызым 10-нчы класска бара. 10-нчы класс. 10-нчы класс. Сбербанк советует 10-нчы класс. 11-нче класс. Әйе. Мин Әтиләргә рәхәт. рәхәт. Абшари бәем. Абжар Иваем. Әйе. Татарча сөйли беләсең син? Әзгенә кыздырабыз да. Мин бер нәрсә эшләмим. Мин аш пешерергә булдым. Әзгенә шунда. Нәрсәгә? Битсен атамда булгатамда. Монда нәрсә салабыз? Әйдә бәрәңгене әршитер. Вот, хәзер анда бәрәңге салабыз. Моның хәтле Бу современный, бу бит яңа бәрәңгене. Анда прям яңа бәрәңгене чистартмыйлар. Яңа кызларны. Бу ашның исеме лентяйка дип аталачак. Юк. Yo, минеке лентяйка булачак. Шисен бу. Аныкы нормально. Юк, син әле хотя бы әршип саласың. Бу малай бит гомумән бер нәрсәне жумады да, әршимәде дә. Юк, бәрәңге юган. Сүт нәрсәгә кирәк була сиңа? Теге ахырдан ярар да әйтә. Чәй эчәргә. 9-нчы сезон белән сезне. Не, şey yap geldi bit, әйе? Чәй эчәргә. Действительно. Әйе. Шешергә бик әйбәт әйтә. А, Бездә тозда бар, борычта бар. Антында онытыр. Аны суп пюре ясыйм. А блендер бармы бездә? Бар. Мин менә буларны хәзер кайнатам да, пешеп чыгар, итен алам да, итен тагын вакыт итеп турыйм да. Монда менә буларны атам да, битнесен иттерәм да, насыфам. Ничек иттерәсең? Анасын тавык итен шуна салам да, менә. Тавык итле пюреле аш була. Була. Нормально. Әйе. Аңлашылды? Менә бу. Бик әйбәт. Юк, гадәттә менә мондый плавленый сыр, суп пюрегә сала, суп пюрегә. Бик май түгел. Җегетләр, безнең ашларыбыз әкрен генә пешә торсын, әлегә без кыска гына рекламага бүленеп алабыз.
Шулай итеп тәмле көрәш тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Тимәле кеше кастрюльнән нинди гадәт Кайнасын, чак кайнамыйсың ул? Кайнамый торган итеп куйдык без аны. Без син җиңдең бит инде, синеке кайнап чыкты. Дәвам итәбез. Әйдәгез. Мин риза. Руслан әфәнде, сезгә бер нәрсә кирәкме, юкмы? Нәрсә булышыйммы? Мәсәлән, менә бу. Bir kız gerek mi? Kızın ismi nişik? Әбәү апа. Мәтрүнә. Metrine. Metrine Bafoyt. Ләкин мин сине Hazır koynap şakadan. юк кайнап чыккан инде ул. İyi. Berengini. Бәрәңгене. Jiberemiz hem tuzunu. Bulat efendi tuz. Yok, men o'zim beraman. Миңа бурыш бирсәгез, мин Неплохой обмен был, да? бик шат булыр идем. Вот min Мәтрүнә апа ярдәмендә. da metrine appa bilen в итоге temne aş pişirem. Аш пешер. Ашның исеме ничек булачак? Sırный суп с брокколи. Ну-ка tercüme edelim. Брокколилы сырлы аш. Yes. Yes, окей. Tatar. Так. Yes. Булай әйтәбез. Тагын берничә сорауларым бар. Руслан, сине белән якынрак танышыйк. Бәлки, күп кеше син эшләгән каналны карамагандыр. Бик начар беләдер. Безнеке араныкы барамы да? Бу сорау да түгел, карамагандыр. Әзрәк үзең турында сөйләп кит. Син яшь чагында кем булырга хыялландың? Һәм бу фантазияларың чынга аштымы, хыялларың чынга Күреп аштымы? торасың инде каялыга. Söyle давай. Ага, давай, слушай, достum. Berengini. Кем булырга хыялландың? Әйдә, менә сиңа сорау бирде кеше, җавап бир. Min kichkina школьник bo'lgan Ay, maktabda o'qigan chaqda. Men bitin kishilarga aytaydim, men kelajakda mashinist bo'lib ishlayman. Әтәйнеңме? Әйе, машинист bu tigi poyezdni olib borishisi. Әйе, алып бар. Men fikrimcha o'tin водитель bo'ldim. Ha. И bütün тугандар, вот Руслан, Алла берсе, поездlarni olib borir. Син тагын да якынрак сөйли беләсең? Men sog'indim. Дистанция. Дистанция. Türkçe просто Bulat bik yakında kim bu? Сиңа мен генә җитмимме? Yok şu. Так, машинист буласың килде. Булмады инде. Поездның менә шушы теге машинист утыра торган җиренә кирип караганың бармы? Мен бит аны Бит шофер. Хотя бы. Шофер профессиясе машинист дип уйлаган. Беләм. Шофер профессиясы машинист дип әйткән идем. Но аннары мен нефтяныйга кирдем. Әйе. Һәм бүгенге көндә Кирергә теләдем, әлбәттә. Но булмады. Һәм бүгенге көндә Татнефтьнең бөтен корпоративларын алып бара. Дигән әйтте, я нефтяный бар Казанга. Казанда бөтен кеше керә. И вот кирдем. Кая? Дипломированный специалист булдым. Араб телләрен, инглиз телен бөтенесен өйрәнеп, Америкага барып, тамада булып эшли башладым. Менә шундый тишке международный. Син инглиз телендә беләсеңме? Әйе. Банкет на английском. Сер сидрил. Ну вот, и Все, тамада туда-сюда. Все, понятно. Булат, сиңа да шундыйрак сорау. Яшь чагында кем булырга хыялландың? Һәм шушы уйларың чынга аштымы? Ну, башта мин умартачы булырга хыялланган идем. Умарташы? Әй, беләсеңме кем умартачы? Балкыртлары асраучы. Әйе. Беләсеңме, әни гарип сыра менә? Нигә? Нигә менә каян килә авыл баласы? Каян килде? Нигә? Чөнки бөтен безнең менә авылда умарта асраучыларның машиналары бар иде. Так. Йортлары Ялар- баштан иде. И алар машинисты дейме? Әйе. Шәп яшьләре малай. Аха. Син шуларны күреп, Күреп авам әйтәм. Ну хыялландың. миндә, ну бит шулай, ну син шуңа тартырга тиешсең бит инде, шундай бергә. Әй, аннан соң мине бер дустым чакырды Түбә ябарга. Аларның балкырты бар иде. Син шуларны Әй, ул мине Түбәгә меңгәреп җибәрде, үзем әйтәм, нигә белмисең? Мин астатсыңа такта гына биреп торам ди. Аха. Кызыл көндә балкыртлары бик усал икән. Мин аңладым инде аннан соң. Хәтта битлегем була торып та мине бер 3-4 җирдән китереп шәпеделәр. Шуннан соң рәхмәт дидем. Хыял китте. Әй, хыял шуның белән шәл пәрәмә килде. Рәхмәт, түбәсез торсагыз да бик әйбәт. 8-нче, 9-нчы сыйныфта идем. Менә шуның белән бетте. Мин берсендә балкырты дигәннән исемә генә төште. Бер елны 9-нчы, шулай ук 9-нчымы, 10-нчы сыйныф алдыннан әтинең авылына кайтып килгән идек. Авылына кайттык та карыйм, бер зур агач, шул агач ичендә умарталар. Нәрсәдер Әйе, нәрсәдер умарта. Миңа кызык бит инде теге. Сырганны. Үземдә нин тулы түгел. Килеп суккалый мәйтәм, нәрсә нишиләрсең булар дип. Суккалый башлаган. Йоклыйлар. Теге нәрсәгә тыгып, сез йоклыйсызмы әллә? Йоклый торыгыз дип. Шуңа суккалый башлаган берсе чыкты да теге чух-пух күзгә. Теге күз алдына мен бит теге нәрсәсен күрә алмыйм, инәсен күрә алмыйм, инәсен тартып алмакчы булам. Инәсен тартып алмыйм дип тиз генә өйгә кайттым. Мен инде кайтып җиткәнче балкыртының Шибен. балкырты үзенең бөтен кирәкле әйберләрен, Матдәләрен тыккан иде.
әкрен генә кичкә таба күз йомыла башлады. 2 көнгә 1 сентябрь мәктәпкә барырга кирәк. Менә көзге алдында бастым, иртә белән тордым, менә күз йомылган. Менә булай кулъяулыкны алдым да, менә булай куям. Үземә ошаган, менә айрат басып тора инде. Менә булай әйтә, вообще айрат түгел. И менә Сабантуй батыры. 4 сентябрьгә кадәр менә булай йөрдем. Шуннан көзгә каршына басып, күрешне умарташы булмаячак. Шуннан бирле мин Музыка училищесіне оқыра кірдім міне. Шуннан бирле мин бала шамайым. Бала шамайсың ба? Яра. Жалко біздің бал бар ем да шей шерейк. Ну, яра. Руслан алып Бak келген. кішінікі ошай. Бушқа. Так, Руслан, сенің бәрәңгің әкірің әршілмәген, тартылмаған бәрәңгің сенің қойнап. Çünkü o яңа бәрәңге. Біз электрліктен яңа бәрәңге әршемейміз. Яқшы етіп аны юасың. Бұл кімдер? Бұл ненде кочевниклар. Электрліктен. Әлі міне қатырлейм. Азин яқларында, біз Азин яқларында. 1944 жылда Батихан білән. Брокколи татарша нешік болады? Брокколи. Бәрәккели. Yok, kabiste tügel. Kabiste tügel. Ya Bu bulmasa, nasıl? Bu neydi? kabiste tügel. Нендейдер бүтін кәбісті дейді. Да, bütün kabiste. Kıybat kabiste. Брокколінің Mana bu parçarka buldu bizim, anlıyorsun mu? Бұл жарқы болды. Алмадыңыз аны, Бәрәңгі сен біздің. ұзақ қыздырдың аны. Kuş isi. Әйбәт. Ребят, Aşka parçarkanı salsan, o təhində təmir bola. Кем? Жарқы тәміне бола ма? Я болмаса аш тәміне бола ма? Салабыз ма? Салабыз. Шöyle салабыз. Әкірін генә. Менә бисмиллахиррахманиррахим. Менә қарап тұрғыз. Жарқыны шушы рәвешкә китердік. Так, бисмилlah. Yok, aşka iş təmiri. Anladın mı? Ey, сөйлей білесің Иә. инде. Татаршада бик матур сөйлейсің. шынның гына рәті жоқ. Мен бит bir kichkina gina qiziqli shig'ir әзірлеп қойдым. Тағын түге кебек ма? Shig'ir rubrikasi. Ай сайын кредит кебек ма? Түрлі. Жоқ, қалай түгел, мында. Әйе, мында. Так, менә бұл апай белән менә мында Иә, былай. Жоқ, алып қойсаң да болады. Все, алып қоябыз. Мында керегі шығыр пока менә қырғат қойып тұр. Так, қазір мында. Алып қой шында, алып қой шында. Әйе, шығырды силе. Татарша ма? Татарша инде, мен татар малайы. Яра. Демәк, Руслан Шарафутдиновтан шигырь. Қызық. Избранный. Татарша иş болады. Сайлап алынды. Әйе. Сайланма әсерлер. Бірсі. Етуар, сорағыз. Әйді. Шілтір елдім шитәнге, жілтір итерге. Біз келмедік бұш битерге, келдік ашлар пішірге. Ана давамы да бар енді, 1-2 сағат кәнді. Ашлар пішірәбіз біз. Сен бірінші претендент. В номинации. В ламинации. Мегастройный корпоративында в ламинации. Әйбәт, ярар. Мындай шигырьдән каян бергәнгәнсеңдер? Бу вообще бернинди мәктәп программасында да юк. Мындай шигырь. Үзім яздым. Күрдеп тора инде. Особенно ахыры синеке Туганнар шундый. Эй. Талантлы. Әни Нурлаттан, әти Буадан. Мин үзем Әлмәттә туган. Понимаешь, как намешала меня судьба? Как перепутала. Смис. Смесь. Шуантара сине Фирдус Тимаевның братишкасы дип йөртәләр. Біз бит бір ауылдан періп білен. Күршавылдан. Күршавыл. Күршавел ауылдан. Күршавелдан. Фирдус Тимаев нишкешеге шушында кыйбат артист. Бу бит Күршавел ауылдан. Күршавелдан. Күршавелдан. Бик әйбәт. Так, Булат әфәнде. Синең Мені көш тамам пашты. син умарташы булам дип сөйли башладың да умарташы булмадың. Тагын беренди хыялларың булгандыр бит. Мына аның кебек машинист. Машинист буласың килде. Ниде? ГАЗ-53 машинасында. Ертәсең килде. Әйе, ГАЗ-53 машинасында Ертеп барган бармы? Бар. Ауыр. Удачно. Нормально. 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 Әйбәт болды. Мені қорқыта бұл нормально деген сөзін аудардың ма? Исән. Бітінімізде Сен бе, исән. Барымыз да машинада. Машина бітінсе әйе. О, нәрсе әйді бізде ауылда. Әлі нәрсе ойламайсың еді? Шол. Benim bir dinasti okutuşu var, dinastiyası. Оқытушы боласың Dövəti, келмеді. geografiya, dövəni, tatar dili ədəbiyyat, əti, istoriya, әни, rus dili ədəbiyyat. Benim olu abi, ana barmadı, ortancısı barmadı, min tipşiki buldu. Qaşqaya barsan idi. Все, dinastiyana devam ettim. Petka. Оқытушы боларға бардың. Mənə 9-dan soң. Mənə kollecға кеткən bir kimdir balası. Анда бушқа үй. Мен də kollecға ketdim. 90 мың тирамат. Stipendiya төлədilər әлі тағы. Ул бит элек вакытта хәзер стипендия бармы соң? O vaxt әлі платный бітінне жоқ, аннан соң барақа келді. Стипендия бар екен хәзер. Хәзерде бар. Хәзердә бар. 1200 диләр пенсияны. Ой, стипендияны. Политиканы син монда кертмә, брат. Былай барсақ, Саясат турында былай сөйле. барсақ, пенсияда 1200-ге қала. Шисе соңсыз қаман. Бер сыр, минем ашның бер сыры бар. Нәрсесі ол, ненде? Брокколины
иң ахырында гына салабыз. Чөнки Пешеп бетмәсенгә. ашаганда Кетер булырга. кетер булыр. А син брокколи яратасыңмы, яратмыйсың? Юк. Секрет татарской кухни Менә шуңа 25 күрә, страница. менә минекендә, мин брокколины алдан салдым, беләсеңме нигә? Ул киресенчә эре бетәргә тиеш. Вот. Минеке. Ә ни өчен дип уйлыйсың? Чөнки мин аннан пюре ясыйм мин аны. Син аны ашаганда хәтта Дөресәтергә Павел пюре, а не пюре. Аныкын ашаганда синекен сизәчәксең, шуңа күрә аныкы сиңа тәмсез тоелачак, ә минеке бик тәмле тоелачак. Ярар, кемнеке ничек тоелганын без әлбәттә гын кабып караганнан соң ашларыгызны Әйдә. ашап караганнан соң беләчәкбез. Әйдәгез. Тәмле көрәшне алга таба дәвам итә. Булат Рөстәмович, сезнең Минем аш әзер. блендер Бу аркылы. крем суп, пюре, нәрсәдер исемнәре күп инде. Мин Брокколи. кыскасы, мин теге тавык итен алдым да, дусларым тавык итен алдым да, менә ирексәкләр кистем дә инде. Тавыкны кискән арада монда блендер белән шалт-шалт бөтенсен вакладым, бөтен ингредиентларны ингредиентларны вакланды да, менә шундый бер килеп чыкты. Тавык итен кире шунда салдым да, бетте минем аш әзер. Хей! Әкрен генә, без аны әкрен генә менә шуңа кайнатып торачакбыз. Давама да будем, әйе. Менә тавык итен махсус мин вакладым. Ултырсын. Руслан, булды, аңладык. Аңладык. Руслан әфәнде, Минем инде классик аш. Классик аш. Әйе, поджарка белән. Поджарка белән. Һәм инде хәзер финальный. Финальный. Final Battle. Әйе, без салабыз. Финиш. Отправляем, менә шулай. Менә син повторюшка менә миннән карап, миндә шой салдым, Миндә синдә шой салдың. Сливка. Менә миндә калды әле ул күбрәк. Апа. Әйдә сал, Сал. сал. Тәмле булмаса, Булатның сөтен Һәм зирә инде салдык дип әйтәбез. брокколи. Әйе, Әйе, эчерә калдырдым, яме. брокколи. Брокколи. Бисмиллахиррахманиррахим, әйдә. Әйдә, апа. Син сөтле аш. Искиткеч, сөтле аш. Әйе. Бу классический сөтле аш. Хәзер 10 минутта пешеп чыга бу. Ярар, әйдә ябып торыйк әлегә. Ябып торыйк. Әлегә крышкасын белән шулай әкрен генә ябып торыйк. Әйе. Әйе. Менә Рахмаев белән күп эшли ахырсы. Әйе. Ярар, Ясы. җегетләр, былай итәбез. Карагыз, безнең тапшыруда, сезнең Сезнең тапшыруда, сезнең тапшыруда. Әйе, безнең тапшыруда шундый кызыклы рубрикалар бар. Әлегә күреп торасыз. Юк, мәзәк түгел. Мәзәк белән шигырь рубрикасын кертмәскә булдык. Руслан, син бу рубрикаңны бөтен бер кая тәкъдим итә. Моны сезгә куелган 2 помидор, 1 кыяр һәм 1 суган шушы Кем беренче аша бетерә? Руслан, монда әгәр дә шушындый рубрика булса, син беренче икәнен ансы аңлашыла. Шушы тәмнүшкәләрдән бер шәпский салат ясарга кирәк. Руслан, былай итәбез. Менә Руслан. шушы савытка былай гына салып, бу салат дигән түгел. Салат дигән әйбер түгел, аңладыңмы? Шуңа күрә кемнең салаты иң матур килеп чыга. Былай куйм әле менә. Салатны монда бизбез, монда бизбез. Монда бизмәс, моннан алабыз. Әйе. Я Руслан бит бу. Ике күзе борыны авызы. Килә үзе ярак. Бу микрофон, брат. Әйе, җегетләр, уңышлар. Тута нәрсә булды мин Киттек. бераз сушал. Иң беренче кем салат ясап бирә? Ничек, кайда? Тута, башладыкмы соң? Башладык. На времяме соң? Әлбәттә. Тизме? Тиз иттереп, матур иттереп. Сез ясаган арада сезнең белән Нигә әйтмәдең? Бер икеш дип. бер икәш. Берке эш киттек. Сез шушы салатны ясаган арада мин сезнең белән тагын әз генә сөйләшеп аласым килә. Давай. Руслан брат, ни өчен синең тапшыруыңны яптылар ТНВ каналында? Нәрсә булды? Нишләп шушындый ситуация килеп чыкты? Ничек шундый көнгә калдың син? Хәзер бит безнең Россиядә кризис, достым, кризис. Кризис булгач бит инде Әйе. акчалар бетә. ТНВ-да да әзинә акчасы бетте. Рәхмәт. Малай бит ул. Так. Вот, акча бетте, программа ябылды. Все. Но син сиңа менә программаны ябабыз дигәч ничегрәк булды? Күңелсезләнеп Буш калдыңмы, вакытым юкмы? күбрәк булды. Әйе, буш вакыт күбрәк булды, Аллаһка шөкер. Ага. Нормально кайфләп, нормально эшлибез, Аллаһка шөкер. Но бушлай ашап булмый инде хәзер бүтән. Әйе. Бушлай теге артна уртасында рәхәтләнеп, бүгенге кебек. Хәзер ябыргасы була инде. Әйе, ашап булмый. Булат Рөстәмович, сезгә шушындыйрак сорау. Әйе, Русланның тапшыруы ябылгач сөендем, әйе. Бик авыр булмады, бик рәхәт булып китте. Бөтен сорауларым юк. Шуның белән шул. Ан тапшыруын япкач. Сезгә шундыйрак сорау. Сез үзегезнең урыныгызны яшь алып баручыларга, сездән дә кызыграк шаяртучы, кызыклы, белмим, мәзәкләр сөйләүче, нормаль Юк, Айрат, алып баручыларга кайчан урынны бирәсез? Сиңа бирмим. Юк, Айрат, юк. Юк, Айрат, кайтып кит. Хыялланма да, яме. Бирмим. Юк, шундай уйлар бармы? Юк, шушы тапшыруны ябырым. Юк, Берәрсенә биреп калдырырга кирәк. Әйе, миңа бер әйткәннәр, Айрат Ильясов ярты ел алып барсам әйтәм, юк. Бирмим дидем. Аблай. Аблай дип әйтәләр.
Ярар. Ну, андай планнар юк. Яни андай жигитлер тумаган просто тумаган билесиң. Тагын бер 10 ел көтүп тора керек. Ай, тиги белән инде. Менә бәлкем 10-нчы сезоны булып, 10-нчы сезонны үткәрсә, Бүтүнесен барар. икесе бетерергә кирәк. Бөтенсенме? Әлбәттә. Син ашыңны да яртылаш пешердең, салатыңны да яртылаш. Yok, аш менен полный. Полностью. Кара күп All inclusive. Күпме ингредиент. Ингредиентым. Бөтенесе калды. Ингредиентым. Ингредиенты. Монда май салабызмы? Майонез. Нәрсә дә ярый? По вкусу, брат. Нәрсә телисең шуны сала. Ой, туры беләсең инде. Ну, тәйин сине нәрсәгәдер өйрәткән, кстати. Матур итеп турарга. Мин алай кылмаймын дияме. Менә бу малайны вообще бер нәрсәгә өйрәтмәгән. Нәрсә дип әйтим инде? Булат, нәрсә дип әйтим? Хайрат, мин икегезнең салатыгызны әгәр дә чагыштырсак, Русланныкы ничәптер әлегә матуррак килеп чыга. Заманча. Бе. Икесе дә матур инде. Аны матурлыгы. минем ашказан әйтте, Булат. Ничек турасан да миңа барыбер ди, иң мөһиме тәмле булсын диде. И, миңа барыбер. Булсын. Син Илдар Әхмәтов кебек сөйләшә башлаган. Мана дуслар булсын. Бәхет не булсын. Әйе. Так, ничәптер синең ашың кайнамый? Мен Кайный. Так. Әзрәк мин сиңа булышып җибәрәм, чөнки Турылар инде аны, шу турылардар инде дип беләм инде шулай инде. чөнки бу җегет Хайрат, әйдә бер матур татар җырын җырлап алайык әле. Әйе. Әйдә. Безнең тавышлар иск китмеш. Нидән җырлыйбыз булат? Татар Халык халык җыры. җыры. Ай турадым, помидор. Помидорлар Синең тураганда. сырың җибеп бетмәгән. Моны Булды. ятырга кирәк. Әйе. Дәдәм, тура бетердең, конечно. Yok кара син слушай, чынлап та бик матур турыйсың икән җегет, эме? Бу салатның бу битендә тәме белмим ничек, но матур булырга тиеш, матур булсын. Подача, аңладыңмы? Футболистлар белән подача кирәк булган. Подача. Хоккеистларда белә. Кара аның күп матуры калган. Чөнки мин иң тәмлесен генә Иң тәмлесен генә. Так, финальный, та хәзер. Так, синең ашыңны булгатып куйдым, чөнки булгатмаган булсак, сыры эремәгән булыр иде. Руслан, ну син Мишель малай. Ну да, күрдем турайны. Туз бир әле, туз. Менә туз синдә. Туз монда. Диште хул. Булды. Tamam. Hoppa. Tamam dostum, tamam. Easy. Май, достым. Син миңа атасың, сиңа май. Замена. Ай, кайсы В составе Рубина произошла равноценная замена. кайсыгызның и ничего не изменилось, дип әйтәлик. Минем намында, майның намында. По бокам. Ой, нәрсә эшлисең? Яра. Күзләрне йомып. Былай иттереп тузлаган җегетләр бар. Ә син былай иттереп майлар былай иттереп. Әзер. Бик әйбәт. Так, икегезнең дә салаты әзер, ләкин бу Әмма ләкин конечный результатмы бу, Булат? Әйе, менә, конечный, менә. Конечный. Менә. бырыш матурлык өчен. Тәмешендә ул. Бу бит ирләр салаты. Әйе, бу. Менә салатның менә ике ягы бар. Кызыл ягы һәм яшел ягы. Әйе. Һәм инде син теләсәң, бутыйсың, теләмәсәң, моннан гына бутамыйсың да. Чөнки салатның иң беренчесе махсус җире ул матурлык. Матур салат. Әзер. Элеше. Матур салат дип атыйбыз. Әйе, матур салат бик әйбәт. Менә минем салатның бер ягында кызыл ягы, бер ягында яшел ягы бар иде. Ләкин мин нәрсәгә кешенең башын катырып Татарстан флагы ясап ятам монда. Әйе. Алдында бутадым. Бездә бит халыклар дуслыгы. Татарстанда бутарга ярамый. Бездә, әйе. Менә шулай барысын алдында бутадым да. Бик холыклар, дуслыгы пирог. Беләсең, бу авыл салаты дип атала. Авыл салаты. Менә кайттың шалтырый, кайында авылда матурлап итеп торасың. Әйдәгез сезгә дә күрсәтеп алабыз. Менә бу матур салат, менә бу Руслан Шарафутдиновныкы. Кызыл як һәм яшел як дип атыйбыз. Матур салат һәм авыл салаты белән. Син Татарстан флагы белән. Әйе, Татарстан булды инде. Һәм инде авыл салаты. Менә молодцы, егетләр молодцы. Менә инде теге кабып караудан әллә нәрсә үзгәрмәс. Булат син беренче идең, Руслан син икенче идең. Һәм кап карыйм, шәп кап карыйм. Бисмиллах. Мен кап карыйм килә. Бутап куясыңмы? Син тузланамысың, кстати, салатыңны? Нинди тәмле помидор. Ите күбрәк салынган. Да, Руслан, Булат. Ау. Дегустациягә китәбезме? Әйдә. Дегустация. Ашап карыйсы килә инде. Менә башлады, минеке хәзер, минеке хәзер. Нәрсә килеп чыкканын без сезгә күрсәтербез. Җегетләр молодцы, бик әйбәт, бик матур, күренә. Тырыштык. Әйе, бик әйбәт, бик матур күренә, ләкин кемнеке тәмлерәк һәм кемнеке дөресрәк безнең фотографиябыз бар дип әйткән идем бит. Менә кемнең Күрсәт инде Күрсәт инде, әйдә. рәсеменне, Әйдә. фотоны. башта калып карыйбыз. Әйдә.
Так, Булат Рустамович, сезнең ашыгыз. Мен тавыгы да бар аның, тауны казып кара син тавык. Тавык кисәге белән аша. Ох ты. Тавык кисәге белән ашыйлар. Менә шулай иттереп карамын. Күчтәнәш. Искеләнеп etmedin? Әйтте. Син бай башына Тавыгы. итмә. Тавыгы нәрсә? Вообще бик тәмле булган. Но ашыгыз. Уңышлар телим. Нишләп? Шөшөр. Bu motor bit инде. Мотор. Мотор әйберләр күп була ул. Тәмле булырга тиеш. Тәмле булыр. Әйе. Так, Руслан, Минеке бит инде кара ничек мотор. Бу сөтле аш, брокколилар. Брокколиде. Монда да кишере дә бар. Кишере дә бар. Минеке крем суп булды. Бит поджарка ясаган, поджарка. Поджарка алды Русланныкы поджарка. Бульоны искети булыр. Ха? ТНВ-да. Сигрет Үйрәткәннәр моны. Өйрәткәннәр. Мин әле Җегетләр, былай әйтәбез, карагыз. Мин сезгә хәзер тикшереп карыйбыз. фотография күрсәтәм. Безнең барабанный драйв. Нәрсә булырга тиеш иде? Безнең менә шушындый аш килеп чыгарга тиеш иде. Менә шушындый аш килеп чыгарга тиеш иде һәм минемчә, әгәр дә дөресен әйткәндә, менә Синеке якынрак. Якынрак. Русланныкы якынрак. Yok, no, bir yaktan anda bit krem yasaganlar, blender bilan da эшләгәннәр монда, blender bilan da biraz эшләгәннәр. Юк, эшләмәгәннәр. Эшләмәгәннәр бит инде. Крупничок монда, крупничок күрәсең. Менә бит ул. Менә бит ул. Менә бит ул. Менә бит ул. Нәрсә эшләтәсең инде? Русланныкы якынрак, Русланныкы матуррак дип әйтәбез әлеге мизгелләрдә. Мин бит шуның кишеңдә килдем. Безнең спонсорыбыз Кукмара савыт сабалар заводыннан. Металл савыт саба заводыннан. Әйдә, син сөйлә. Кукмара металл савыт саба заводыннан әлеге бүләк. Менә бу өр яңа, әле бу менә быелгы җәйдә чыкты гына, менә беләсезме? Бу индукцион плитәгә дә ярый, бу электр плитәсенә дә ярый, бу газга куярга да ярый менә бу белән. Мраморный линия бу, линия мәрмәр ташка бу беләсезме? 5 тапкыр башка табалар белән чагыштырганда 5 тапкырга озаграк хезмәт итә. Мин моны үземә дә, минем идея юк әле бу ибәр. Шуңа күрә мин үземнең премиясе кебек. Әйе, темки премиясеннан кыйбатрак ул. Бир әле. Айрат тапшыр. Тапшырыбызның генераль спонсорынан. Тапшырыбызның генераль спонсорынан. Кукмара металл савыт саба заводыннан. Кукмара металл савыт саба заводыннан. Әлеге таба сиңа Әлеге бүләккә. таба сиңа бүләк була. Җиңүче! Бүләктәр. Сен җиңүче! Рәхмәт дустым Булат. Былай кул чабабыз, давай. Менә былай кул чабабыз, былай кул чабабыз. Шуның белән шул. Рәхмәт бу тәмле көрәш тапшыруы. Булат Байрамов, Руслан Шәрәфетдинов һәм мин Айрат Ильясов. Булат тагын бер тапкыр сиңа уңышлар. 9нчы сезон шулай итеп Ачылып китте. Ачылып китте. Шулай итеп башланды. Барчагызга рәхмәт. Башларда рәхмәт. Тәмле яшәгез, тәмле ашык дуслар, яме. Ашларыгыз тәмле булсын дуслар, сау булыгыз. Шәй ишәбез. Мин дә ашык кирәк, кая кашык. Менә минем зур кашык. Бульон. Искитте.